Зур Чиркли овылынан тагын bir матур иштәлекле котлау хаты килде. Бүген безнең кадерле әниебез Каримова Гөлсинә Абдулхак кызы үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип язганнар безнең тапшыруга кызы Галия гаиләсе белән. Иң яраткан, газиз кешебезне без ихластан котлап, җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә. Әниләрнең кадерен үзең улыгайып, әни булгач кына аңлыйсың диләр картлар. Дөрес сүзләр бу. Хәзер үз гаиләләребез булгач кына, әниебезнең никадәр бу тормышта тырыш икәнлеген аңлыйбыз. Кай арада ничек өлгерә торган булганнардыр ул. Әнкәебез безнең үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә гылым тылды. Безне укытып, тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырды. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр әйтәбез. Һәр чак Гөлсинең җылыңны тоеп яшибез, сагынып, яратып кайтырга гел ашкынабыз. Матур гомер бәйрәмең, туган көнең котлы булсын газизыбыз. Саулыкка теренеп, әткәебез белән, без балаоныкларың белән бергә бәхеткә озын-озак гомер ит. Кояш нурларына тиңләп әнием, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям өсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең көч биреп һәммә безгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатлар да. Сер бирмәдек авырлыкка, янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә диеп әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда, барыбызны кышып назлыйсың. Улыгайдык күптән үзебез дә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Моңсуланса да күңелең, безгә йылмая күзең. Ниләр белән чагыштырыйк синең йөрәгең көчен? Шишмә суы кебек йомшак, әнкәебез күңеле. Язлар таңы кебек назлы, күз карашы сөйкемле. Кадерле Гөлсинә Абдулхаковна, балаоныкларыгыз сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә балаларыгыздан бүләк булып бара. Парсиләк! Түйәнең тәләрендә әти әни паршиләк. Тормыш алып барганнарда, баламы дейіп янганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә шиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, ирсене Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, ирсене Ходай жәлләмей. Кошлардай сайрашып үстек гомер киен тәгезедә. Шайпаламады бар шиләкләр, бер үк юлдан бер адымда атлауга икегезедә. Мөлдерәмә шиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, ирсене Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, ирсене Ходай жәлләмей. Яшәмәдегез дә битсез әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә шиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында
yanında eti var, eti yanında ney? İyigezeleklerin şularının, tozalıkların şularının birisini Huday jellemey. İyigezeleklerin şularının, tozalıkların şularının birisini Huday jellemey. Tügelemesinin parşilekler tügelegen tuğla kılmaz. Kaysı kız bulmaganda da iki göz bar şakta kebük değil biz şılıp bulmaz. Bildiremez şilekleri elip var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında ney? İyigezeleklerin şularının, tozalıkların şularının birisini Huday jellemey. İyigezeleklerin şularının, tozalıkların şularının birisini Huday jellemey. Birisini Huday jellemey. Birisini Huday jellemey.